Саулармысыз, хөрмәтләрбез. Койнар сәламлибез сезне мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Декабрь айына йомак ясаганда тагын бер бәйрәмгә тап булдык. Бүген илебез коткаручылар көнен билгеләп үтә. Алар бәйләп бетергесез мөһим эшләр башкаралар. Меңгәрләгән кешенең гомерен саклап калырга омтылучы бу батырларны Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова һәм иҗат төркемебез ихластан котлый. Без экраннар алдындагы тамашачылар белән берлектә бу һөнәр ияләрен күбрәк ял иттерергә ниятләп, сирәгрәк мөрәҗәгать итсәк иде. Манзара тапшыруының яңа чыгарылышын башлыйбыз. Ретро стильдәге яңа ел фотолар ясыгыз килсә, бирегә рәхмәт итегез. Монда кызыл Жигули, кызыл шорлар, бүләкләр белән бизәлгән чыршы, агачлар барысы да яңа ел атмосферасын тудыра. Казанда иң матур яңа ел фотолокацияләрен барларбыз. Миңа алгымын атмосферасы белән ошый бугай беренче чиратта. Сюжеты да кызык әлбәттә. Әмма нигәдер мин балачакны искә төшерәм. Ә сез яңа елда нинди фильмнар карыйсыз? Бу сорауны без хезмәттәшләребезгә бирдек. Тиздән Куян елын каршы алабыз. Казак дөнья сәхифәсендә Гөлинә Харасова дөньяның иң үзенчәлекле куяннарын барлады. Менә шундый икән ул мөхәббәт. Һәммә бездә яңа елның матурлыгын фотосурәткә саклап калырга омтылабыз. Яхшы кәеф белән дусларыгызны, балаларыгызны, якыннарыгызны яки яраткан кешегезне үзегез белән җитәкләгез дә тылсымлы итеп бизәлгән урыннарга барыгыз. Әйе, андый күз явын алырлык фотозоналар дөрестән дә бик күп. Казаныбыз танырлык түгел, ул яңа елга тулысынча әзер. Социаль челтәрләрегезне яңа фотолар белән байтыр өчен Лилия Гыйззатуллина белән матур урыннарны барлыйк. Яңа ел хисен булдыру өчен әллә ни күп кирәк түгел. Моның өчен карбабай ясарган, чыршы бизәргән, көненә ким дигәндә 5 мандарин ашарган һәм әлбәттә фотога төшерә кирәк. Ә моның өчен Казанда мөмкинлекләр бик күп. Бүген иң матур яңа ел фотолокацияләрен барларбыз. Бүгеннәрдә әлбәттә иң популяр урын ул Баумунрама. Аның бизәлеше бер кемне битараф калдырмый. Истә калырлык яңа ел кадрлар ясау өчен эшкәрәк узыйк. Ретро стильдәге яңа ел фотолар ясыгыз килсә, бирегә рәхмәт итегез. Монда кызыл Жигули, кызыл шорлар, бүләкләр белән бизәлгән чыршы, агачлар барысы да яңа ел атмосферасын тудыра. Яңа ел атмосферасын тою мөмкинлеге биргән тагын бер урын Кави Нәҗми урамында урнашкан. Фото өчен эскәмия, мендәрләр, йомшак аюлар да бар. Яңа елның иң матур уңайлы локацияләре моңаен Казанның Николай Столбов урамындадыр. Монда адым сайын фотога төшергә мөмкин. Һәр оешма яңа ел атмосферасын булдыру өчен яхшы тырышкан. Казан Кремльдә яңа ел алдыннан матур бәйрәм локациясенә әйләнә. Быел монда 17 метрлы чыршыны бизәп куйганнар. Янып торган ай, йолдызлар, сихри бер әкиятле дөньяга эләккәндәй буласың. Дөньяның иң тәбәнәк кешесе Иранда яши икән. Аның буе 64 сантиметр. Хәзерге вакытта аңа 20 яшь һәм аның авырлыгы 6 килограмм. Көньяк Урал дәүләт университеты Әминә Әхмәдуллина шах-бокс буенча дөнья чемпионы булган. Шах-бокс, бокс һәм шахмат уены кушылуы нәтиҗәсендә барлыкка килгән уен булып чыга.
Мекен инде ул белмисең мәсәлән. Дөнья яңалыкларын карагач, барысында тулырак төшенербез. Көньяк Урал дәүләт университеты юридик институтының 3нче курс студенты Әминә Әхмәдуллина шах-бокс буенча дөнья чемпионы булган. Шах-бокс белән ул әле бу елның февралендә генә шөгыльләнә башлаган. 2 атна узуга Россия чемпионы була. 16 ноябрьдә Төркиянең Анталия шәһәрендә дөнья беренчелегендә алтын медаль яулап кайта. Это и физическая активность, бокс. Монда физик һәм акыл активлыгы эшкә җигелә. Шахмат көндәлек тормышымда бик булыша. Чөнки төрле ситуацияләрдә берничә адымны алдан уйлап куясың. Ә бокс үзеңә карата ышанычны арттыра. Киләчәктә Әминә адвокат яки прокурор булырга тели. Кыз хәтта шаярта да, шах-бокс юриспруденция өлкәсенә охшаган. Анда да бәрелүдән вакытында читкә тайпылып калырга һәм бокстагы кебек каршы һөҗүм ясарга сәләтле булырга кирәк ди. Шул ук вакытта шахматтагы кебек хәйлә һәм стратегия турында да онытмаска. Шах-спорт, шахмат һәм бокс турнирларының комбинациясе. Рәсми рәвештә шах-спорт 2003 елдан бирле бар. Шах-бокс кагыйдәләре буенча көрәш турнир квалификациясенә карап 5-7 раунд дәвам итә. Беренче раундта 3 минут бокс бара, аннары спортчылар шахмат уйный. Һәр катнашучыга партия өчен 4 минут ярым вакыт бирелә. Берешәр йөреш ясаганнан соң бокс дәвам итә. Беренче булып мат куйган яки дошманын нокаутка җибәргән спортчы җиңүче дип табыла. Иранда яшәүче 22 яшьлек Афшин Исмаил Гадерзаде Гиннесның рекордлар китабы фаразы буенча дөньядагы иң тәбәнәк кеше дип табылган. Бу иратның буе 65 сантиметр. Ул моңа кадәр Колумбияле Эдуард Ниньо Эрнандеска караганда 7 сантиметрга кыскарак икән. Афшинның әтиянисе әлеге рекордны улларының искиткеч кеше икәнлеген бөтен дөньяга күрсәтер өчен бер мөмкинлек дип саный. Дан шөһрәткә дә карамыйча Афшин гадәти тормыш белән яшәргә теләвен белдергән. Аның төп максаты бәдән зәгыйфлеген җиңәр өчен физик терапияны дәвам иттерү. Масса күләм мәгълүмат чаралары мәгълүматларына караганда, Афшин Көнбатыш Азәрбайҗан провинциясенең Букан иязендә 700 граммга якын авырлыкта туган. Малай тоташтан мәктәптә укый алмаган һәм гомере буе белем алу өчен көрәшкән. Әтисе сүзләренчә, ул тәрбияләүгә мохтаҗ, аны көн дәвамында күзәтү зарур. Афшинның авырлыгы 6 килограмм булганлыктан, әйберләрне күтәрәсе булганда, һәр вакыт мәшәкать чыгып тора икән. Әйе, дөньяда шуннан да нәрсә генә юк. Карлары, бураннары белән салкын кыш безнең кирәкне бирә, колакларны, битләрне шиметә, бурыннарны кызарта. Кояшта аз гына күренеп ала да, ашыга кире кирип югала шул. Һава торышының нинди булуын синоптиклар дөресрәк фаразлар. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Елның соңгы атнасы башланды. Алдагы тәүлектә Татарстанда һава шартлары тотрыксыз булачак. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә Баулы кайда урыны белән кар уртача 10 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яшеллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава уртача 13 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, әгәр Җименделеевскида явым-төшем көтелә 13 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук явым-төшем көтелә уртача 13 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава уртача 11 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта урыны белән кар уртача 12 градус салкын. Чәршәмбе салкын һава сакланачак, явым-төшем ихтималы зур. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава урыны белән кар уртача 13 градус салкын. Җил көньяк-көнчыгыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 767 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Сау сәламәт булыгыз. Озакламы 2023 елга Куян елыны аяк басачакбыз, ягъни Алмазның елына. Әй, рәхмәт. Бу елда нәрсәләр өмет итәргә, яңа елны ничек каршы алырга икән? Йомшак назлы Куян бернинди начарлыклар алып килә алмый. Ул тынычлык яратучы, гаилә җанлы хайван, шуңа да яңа ел гаиләләргә бәхет алып килер дип өметләнәбез әлбәттә.
Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Киләсе ел Кара су куяны елы. Шуңа күрә бүгенге чыгарылышны мин тулысынча куяннарга багышларга булдым. Бу җан иясе төрле ил мәдәниятендә аерым бер мәгънәгә ия. Мисал өчен борынгы Грециядә ул гаилә һәм сәламәт нәсел билгесе. Ә Кытайда озын гомер символы. Буддизм диндәгеләр куянны яхшы гамәл өчен үз-үзен курбан итәргә сәләтле җан иясе буларак билгели. Бер легенда буенча нәкъ менә куян учакка сикереп тогышкан Будданы ачлыктан коткара. Ачлык заманнары булмаса да, куян ите хәзер дә югары бәяләнә. Фермерлар аларны махсус итле төрләрен үстерә. Мисал өчен Фландер. Бу куян төре 12-15 килограмм авырлыкка җитеп үсә. Уртача 5-8 ел яши. Куяннарны күпләп үстерүнең тагын бер сәбәбе йомшак, җылы мамыклары. Алардан бәйләнгән бияле, шәлләр, оек-башлар бик яхшы була диләр. Иң югары бәйләнә торган куян мамыгы ангорканыкы. Бу төр куян Төркиядән йоннары 12 см озынлыкка җитә. Аклы, каралы, саргылт, зәңгәр төстә булалар. Ангоркаларны күпләп үстерүче бер фермер Гиннес рекордлар китабына да кертелгән. Бу Калифорния штатында яшәүче ханым Бетти Чу. Аның куяннары иң йонлысы, иң мамыклысы икән. Күп очракта куянны куркаклык, кыюсызлык сыйфаты белән бәйлиләр. Борынгы Римда исә киресенчә бу җан иясе тизлекне аңлаткан. Шуңа күрә аның сурәтен сугышчыларның калканнарына төшерә торган булганнар. Ә менә борынгы славян мифологиясендә куян шәһвәт, хыянәт билгесе булган. Хәзер бу җан иясенә карата фикер башка. Алар дуслык, юмартлык кебек хис билгеләрне аңлатып бирә. Декоратив төрләрен генә алыйк. Бигрәк йомшак, иркә, матур инде алар. Кытай календарендә куян 4-нче булып килә. Ул елда тугучыларны киң күңелле, сагыш итүче, әдәпле, гашыйк булучан һәм бик уңышлы диләр. Моннан калалар бик күп эшкә өлгерә икән. Менә бу сыйфат киләсе елда һәрберебез өчен дә артык булмас иде. Киләсе видеоязмада куяннар белән бәйле кызыклы мизгелләрне җыйдым. Бәлкем, яңа елда озын колаклы йорт хәлен алырга теләрсез.
Пересі шырында куян явыз кішілерге хизмәт итәді буйлаганнар. Имеш кішілерні урманға алып кіріп махсус одаштыра екен. Бу харафатка Александр Пушкин да шаңған. Башкалага декабристлар күтәрелешендә катнашыр өчен барганда, аның юлына 40 куян чыккан. Шагыйрь шундук арбасын кирегә бардырган. Киләсе ел куянныкы айык акыл белән сагыш итәргә киңәш итәм. Бүгенге менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт яусын, сине дә якынлашып килүче бәйрәм белән. Салатлар организм тарафыннан жеңіл үзләштерелә торган тәмле һәм туклыклы ризыклар. Бәйрәм табынына куела торган салатларны төрлечә итеп бизәргә мөмкин. Алар тәме белән дә, матурлыгы белән дә үзенә тартып торсын. Яңа ел өстәленә ризыклар әзерләү бәйрәмнең иң мөһим бер өлеше. Алдагы сюжет тынғы белмәс уңган хуҗабикәләребез игътибарына. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бик тиз әзерләнә һәм тәмле дә булган салат әзерлибез. Аның өчен безгә ветчина, йомырка, суган, лимон сугы әз генә кирәк булачак, майонез яки каймак, соевый соус һәм гөмбә. Эшебезне иң беренче омлеттан башлыйбыз. Омлетка соевый соус салабыз. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Тыз istибез. Әз генә борчта istәп җибәрик әле. Табага май салабыз. Омлетыбыз безнең пешә тора. Хәзер без лимон сугы белән суганны мариновать итеп куябыз. Башта шулай бер ягын пешерәбез. Аннан соң икенче ягында әйләндерәбез. Омлетның ике ягында әйләндереп кыздырабыз. Ветчина, колбаса да ярый. Мин инде менә хәләл тавык итеннән ясалган ветчинаны алдым. Шакмаклап турасагыз да ярый. Шул ук вакытта озыншалап турасагыз да ярый. Бүген инде мин обедта гөмбәсе алдым. Инде хәзинәгездә ни бар, төрле гөмбәләрне дә алсагыз ярый. Маринованный инде иң мөһиме булсын. Артык зурларын шулай кесеп җибәрим әле. Йомырка табабыз безнең суынды. Хәзер аны да без озыншалап шулай турыйбыз. Хәзер бергә кушабыз гөмбәне. Ветчинаны. Һәм инде әйбәтләп болгатабыз. Бу салатка каймак та, майонез да ярый. Инде каймак белән майонезны бергә булгатып салсаң да ярый. Менә мин инде майонез сибеп җибәрәм. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең салатыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Тәмле ризыклар ашап, исән-сау булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Тамак ягын кайгыртты, хәзер тәрбия ягын искә төшерик әле. Алтыннан да кыйммәтле оҗмах нигъмәтләреннән дә кадерле булган нәрсә тәрбияле баладыр дип яза Ризаетдин Фәхретдин. Тәрбиянең бик тә әһәмиятле икәнен искәртеп, ике сүз белән җавап бирергә яраткан
Шәхси үрнәк. Кешелеклелек, шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек, гаделлек кебек сыйфатларны истә тотып, яңа ел бәйрәмнәрендә, саклык чараларында күзаллап киләсе сюжетны карыйк. Яңа ел. Әлеге бәйрәмне олыларга караганда балалар зур түземсезлек белән зарыгып китә. Кыш бабайга хат яза, чыршы бизи. Һәм бала чактагы әлеге мизгелләр бик озак хәтердә саклана. Бәйрәм, аннары каникуллар, шатлык арты шатлык. Менә шушы мизгелләрне күңелсез итмәс өчен, өйдә тыныч кына бәйрәмне уздыру өчен бик күп куркынычсызлык кагыйдәләрендә үтәргә кирәк. Алар хакында балаларыбызга алдан ук сөйләгез. Яңа елны матур итеп каршы алыр өчен, матур итеп инде бизәргә кирәк. Бүген без Аяз белән бергәләп чыршы бизәячәкбез. Киттек! Чыршы бизәгәндә иң беренче ана куясы урынны ачыклагыз. Ул җылыткыч приборлар янында ишек төбендә булырга тиеш түгел. Аяз гына бу кагыйдәне белми. Так, Аяз, туктале. Чыршыны алып килгәнсең, молодец. Ләкин чыршыны башта алып килгәнче ана кая куясын икәнен карарга кирәк. Менә мәсәлән, кара. Безнең чыршыбызны ишек алдына куярга кирәк түгел. Чөнки ул керергә, чыгарга комачалаячак. Шулай җылыткыч приборлар янында куйма. Чөнки аннан соң янгын чыгачак. Без бит моны теләмибез. Дусларым, сез дә чыршы бизәгәндә әлеге кагыйдәне онытмагыз, үтәп җирегез. Без әйдә чыршыбызны башка урынга куйык. Аяз чыршыны мамык белән бизәргә уйлады. Улыслары карлы булсын диде. Ләкин бу бик начар фикер, чөнки мамык тиз янып китә. Чыршы уенчыклары алар фәкать чыршыда гына элнә һәм алар белән уйнарга кирәк түгел. Зәйнәп Аязга бу кагыйдәне дә исенә төшерде. Аяз, туктале, син нишисең? Менә бу уенчыклар чыршыны бизәр өчен ясалганнар. Син алар белән уйныйсың. Синең уенчыкларың беткәнмени? Син беләсезме? Иң электән әлеге уенчыклар пыялардан ясалган булганнар. Аларга төрледән-төрле матур рәсемнәр төшергәннәр. Шуңа күрә бүтән булай эшләмә, тәртипле бул. Дусларым, сез дә чыршыны бизәгәндә әлеге кагыйдәне онытмагыз һәм үтәгез. Гадәттә яңа ел бәйрәмнәрендә балаларга бик күп бүләкләр бирелә. Алар конфет, шоколад, печенье, аларны бер юлы күпләп ашау да начар нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Бу хакта да балаларыгызга җиткерегез. Так, менә син нишлисең? Каралы күпме конфет ашагансың? Менә син уйлап кына кара. Яңа ел бәйрәмендә сиңа күпме бала әйберләр эләгәчәк. Кар кызы, кыш бабай, дәвәти, әти-әни, дусларың сиңа күпме бала әйберләр белән китәчәк. Һәм син аларның һәрберсен ашасаң, син бит тешсез калачаксың. Аннан соң табибка барырга кирәк булачак. Шуңа күрә булай булмасын өчен шул кадәр бала әйберләр ашарга ярамый. Дусларым, сез дә Аяз хаталарын ясамагыз һәм мин әйткән тәртип кагыйдәләрен үтәп җирегез. Аяз конфетләрне җыеп куйгалы. Бәйрәм көннәрендә бар кеше дә чыршысына гирлянда элә. Хәзерге вакытта гирляндаларны шелтәргә элү дә бик актуаль. Матур, ялт-йылт килеп тора торган утлар бүлмәгә сихрилек исти. Ләкин әлеге утларны сүндермичә йокламагыз. Дусларым, карагыз әле, Аяз тәмле иттереп йокыга таган. Ләкин иң мөһим кагыйдәләрнең берсен оныткан. Менә карагыз әле. Гирляндалар бик матур яна, ләкин аларны тәнгә сүндерергә кирәк. Чөнки алар янгын чыгарырга мөмкиннәр. Дусларым, сез дә әлеге кагыйдәне онытмагыз һәм йоклар алдыннан әлеге гирляндаларны сүндерегез. Тәмле йокылар. Петарданы, бенгаль утларын шулай ук үй эчендә яндырырга ярамый. Ул эшләрне урамда эшләгез. Ялларда балаларыгыз Шаян ТВ каналын карап, каникулларын файдалы уздырсыннар. Кунакханәгә рәхим итегез, хөрмәтләребез. Бездә кунакта Казан Кремле музей тыюлыгы хезмәткәре Әлфия Мөшәррәпова. Әлфия, саумысыз, хош килдегез. Сәмсез, хәерле көннәр. Чаралар башланган беләбез инде, чөнки чыршы бизәлгән кирмән эчендә кыш бабай кар кызы килеп тора, аларны күрергә дип кунаклар агыла. Тагын нинди чаралар бар менә шушы бәйрәм уңайыннан Казан кирмәндә? Казан Кирмәне музей тыюлыгы яңа елны каршыларга әзер.
Сіз әйтмешле, Кыш бабай килә, Кар кызы килә, безнең гомумән алганда, безнең Казан Кремле музей тыюлыгында, безнең җирлектә 8 төрле яңа ел программасы, локациясе бар. 8 төрле музей объектында. Инде алардан башка төрле интерактив экскурсияләр, менә безнең яңа елга багышланган мастер-класслар, балалар өчен дә, олылар өчен дә без бит инде барлык бөтен яшьтәге балаларга һәм олыларга менә шушы исәпләргә тырышабыз, әйме? Bütün программаларны. Шулай да әйтеп китәсем килә, безнең зур вакыйга булды менә бу 20 декабрь көнендә безнең 1 ел элек ачылган кабулхана бинасының ишеге алдында яңа бер локация барлыкка килде. Һәм инде ул безнең кунакларны, Кирмәнгә килгән кунакларыбызны, туристларыбызны каршы алырга әзер. Бик матур, ялтырап торган, татар халык бизәкләре белән бизәлгән, ясалган. Президентыбыз да карап киткән, укчысын беләбез без. Ачып китте, Рустам Нургалиевич кунакта булды, күрде, ачты. Менә шушы яңа чыршыбызны, аның биеклеге 17 метрга җитә. Аның янындагы консистория манарасы аңардан әз генә биегрәк. Димәк, Казан Кирмәненә килгән барлык кунакларыбыз безнең яңа ел программаларын күрә ала. Менә шунда күңел ачып, тәмле татар халык ризыкларын да татып китергә мөмкиннәр. Менә шушы бинаның, кабулхана бинасының ишек алдында шулай ук 10 төрле сәүдә павильоны яисә сәүдә йортлары ачылган. Аларда крафтлы чәй, татар халык чәе, сөтле чәйләр, ул безнең туристлар өчен бит экзотик. Шулпалар эчәргә мөмкин. Менә шулай итеп бәйрәм итәргә. Бу чараларны кайчанга кадәр тамаша кыла алабыз? 15 январьга хәтле әле бинә каникул буе килергә мөмкин. Димәк, ял көннәре юк, 31-дә берсе дә эшли. 31-берсе менә 15 гыйнварга хәтле безнең ул территориябыз эшләячәк. Кирмәнгә бит инде кунакка килүчеләр әлбәттә алар туристлар, үзебезнең шәһәр халкы да булырга мөмкин. Шулай да без тагы бер юнәлешне онытырга тиеш түгелбез. Аларга карата да чаралар оештырыла иде сездә. Һәм әлеге чараларны, менә бу кышкы бәйрәм чараларын мөмкинлекләре шикле кешеләргә карау ягыннан уңайлы шартлар тудырылганмы? Әлбәттә, һәр вакыт әйтеп китәбез инде, без менә шушы мөмкинлекләр шикле булган кешеләр өчен барлык шартлар тудырырга тырышабыз. Ул инде безнең пандуслар әйме кергән музейга керергә уңайлы булсын өчен. Ул безнең Брайль язмасы төшкән безнең язмалар, музей аңлатмалары әйе. Хәтта менә кабулхана бинасының 2нче подъездда безнең лифт булдырылган. Ул 2нче катка менергә була. Менә шу кабулхана бинасының үзенең 1нче, 2нче подъездында 2 зур күргәзмә залларында безнең менә яңа ел чаралары үткәрелә. Анда бит инде керергә кирәк. Шуңа менә шундый шартлар бар. Аның өчен инде без менә шуның өчен без зур эш башкарабыз. Шушы направление буенча. Мен сездәге чаралар алар хәзер бер традицияга әверелеп бара бит инде. Менә даими йөрүче шундый кунакларыгыз, даими индидер тамашачыларыгыз күпме инде хәзер? Күп, алар арасында хәтта гаиләләп киләләр, аларны инде хәзер үзебез дә таныйбыз. Алар алдан шалтыраталар безнең сайттан, безнең официаль сайт, Казан Кремле сайтыннан карап, алдан ук шалтыратып куялар, киләсе көннәрен, сәгатьләрен билгеләп, менә шул көндә киләләр. Йөрүчеләр саны артканнан артагынадыр дип өметләнәбез инде. Арта әлбәттә. Менә безнең 10 көн эчендә алар тагы да күбрәк булачак. Без инде аңа күнеккән. Без аны көтеп алабыз. Һәр елны менә шушы 1нче гыйнвардан алып 10нче, 9нчы гыйнварга хәтле безнең кунаклар бик күп. Бәйрәм көннәрендә менә шул туристлар минде алар махсус кунаклар яки үзебезнең халыкта бармы? Алар арасында казанлылар да бик күп була, чөнки аларга кунаклар киләләр, әйме туганнары килә, яңа елны Казанда каршы алырга. Менә бу инде безнең казанлылар өчен бәлки кунаклар килгән көнне Казан Кирмәненә, Казан музейларына йөрү бер мөмкинлектер инде алар өчен. Без көндә чыгып китә алмыйбыз, кешеләр эштә, балалар укуда. Шулай итеп, менә шундый мөмкинлекләр туа безнең. Гомумән менә сезнең өчен Казан Кремле музей тыюлыгы нәрсәсе белән үзенчәлекле? Үзем 15нче ел музей сферасында эшлим. Менә шушы торгызылган биналар, элек-электән сакланып калган безнең архитектура биналары менә минем өчен иң якын дип уйлыйм. Менә минем күңелгә ята торган әйбер. Менә үземне менә шул җәлеп итә. Өстәвенә нәрсә генә дисәк тә, менә Казанга килгәч
Қой алып барыңыз, әйде Кремльге. Ансың әлбәттә. Камал театрына инде әлбәттә. Әлфия қонаққа келген үшін рахмет. Осын Кирменнің ішченлігі күрлеп барсын келешекте де. Һәм шулай біз әңгәмәләр құрып, хезмәттәшлек рәвешендә әлбәттә Кирменге тамашачыларны, халқыбызны җыярга тырышырбыз. Яңа ел куанышы белән килсен. Сезне дә килүче яңа еллар белән. Бәхетле булыгыз. Һөнәрле утта янмый, суда батмый, һөнәрле үлми, һөнәрсез көн күрми. Бу мәкаләләр эчендә ни кадәрле сер яшеренгән. Барлык һөнәрләр дә мөһим һәм кирәкле. Мәсәлән, музыкант өчен яшәү мәгънәсе сире музыкада. Алдагы сюжетыбыз композитор, музыкант Азат Гыймадиевка багышланган. Минем әти, әни алар музыкантлар иде яшь чакта. Шуңа күрә мин инде туганнан музыкага тартылышым, омтылышым бар иде. Минем музыкага омтылышым туганнан башланды. Фортепианодан тыш мин әле гитарада, укулеледа, курайда уйнарга яратам. Мин фортепианода гына уйнарга өйрәндем музыкаль мәктәптә, калганнарына үзем өйрәндем. Әгәр дә бер музыкаль коралда уйный белсәң, башкаларында җиңелрәк өйрәнергә. Минем иң яраткан җырым бар җырлардан ук ул «Көздәй алтын чәчләреңне тыйган чакта» дип атала. Көздәй алтын чәчләреңне тыйган чакта, зәңгәр күзләреңне кояш балкытканда, галәмнәрем җимерелә иде һәм дә миңа рәхәт. Мин баштан уйлаганым тавыш яздыру буенча китермен дип, һәм мин бик зак вакыт әлеге өлкә буенча үземне сынап карадым, эшләп карадым. Ләкин кешеләр өчен тавыш яздыру һөнәре, гомумән башка кешеләр өчен әлеге эшне эшләү минем күңелгә бик алай якын түгел. Уен коралында уйнау белән чагыштырганда. Миңа нәкъ менә фортепианода уйнау күбрәк күңелгә рәхәтлек китерә. Җыр язылу дигән мәсьәләгә килгәндә, ул беркайчанда планлаштырып язылмый, нәкъ менә көтелмәгән вакытта була. Кайвакыт шулай булган бар, мәсәлән, ки языла җырга, сүзләре язылмый. Ашыккан вакытта, мәсәлән, яки мөмкинлек булмаганда әлеге вакытны сарыф итәргә җыр язу өчен. Ул вакытта инде ки языла, сүзләре бик зак вакытта гына языла, мәсәлән, 1 елдан яки 2 елдан. Мине шатландыра хәзерге мизгелне тыйып яшәү дип уйлыйм мин. Тормыштагы булган гармония һәм үз-үзеңдәге булган хисләрне кумау, бар нәрсәне кабул итү бу дөньяда. Кешеләрдә миңа ихласлык күңелгә якын. Кешеләрдә булган хәләтләрне алсак, ихласлык чын дөресен әйтү. Мин әлеге сыйфатны кешеләрдәге иң яхшы сыйфат дип уйлыйм. Мин яратмыйм ялганны яки кешегә охшарга маташып үзеңне ихлас тотмауны. Неоклассика жанрындагы көйләр авыр вакытларда миңа көч бирә иде. Танылган композиторларның көйләре. Һәм шуңа күрә әлеге жанр минем бик каты күңелгә якын ята. Һәм үзем язган көйләр дә башка кешеләргә шулай ук ярдәм итсә бик бәхетле булыр идем дип уйлыйм. Иген кырлар кар астында калды, ләкин авылда эш кыш буйда бетмиш ул. Кыш алдагы ел уңышын кайгырту вакыты ул. Біз шәһәр халқы авылның табигатына мәкиббән, кышның матурлыгына сокланып, күз явын алырлык әкияти күренешләрне күңелләргә озакка сеңдерү өчен авылны әйләнеп кайтырга кирәк.
Саулармысыз, хөрмәтләребез? Манзара тапшыруының икенче өлешендә сезне кайнар сәламлибез. Тагын бер ел тарихка күчеп бара. Без инде аңа әкренләп йомгак ясыйбыз. Киләсе ел гаилә бәхете, игелек һәм тынычлык, матур мөнәсәбәтләр урнаштырсын, мәңге тынгы белмәс сәгатьләре бар җиһанга өр яңа ел килүен хәбәр иткәнче, без тапшыруыбызны дәвам итик. Ретро стильдәге яңа ел фотолар ясыгыз килсә, бирегә рәхмәт итегез. Монда кызыл Жигули, кызыл шорлар, бүләкләр белән бизәлгән чыршы, агачлар барбарысы да яңа ел атмосферасын тудыра. Казанда иң матур яңа ел фотолокацияләрен барларбыз. Миңа алгымын атмосферасы белән ошый бугай беренче чиратта. Сюжеты да кызык әлбәттә. Әмма нигәдер минем балачакны искә төшерә. Ә сез яңа елда нинди фильмнар карыйсыз? Бу сорауны без хезмәттәшләребезгә бирдек. Безнең арада киноманнар бар. Хәер, кино яратмаучылар да яңа елда бәйрәм табыны әзерләгәндә телевизорны кушып куеп, андагы сүрәтләргә күз төшерми калмыйдыр. Син яңа елны нинди фильмнан башка күз алдына китерә алмыйсың? Карнавал төне. Юк, дөрес түгел. Уйлап кара. Тынвыда бара торган фильмнардан башка. Әлбәттә, 5 минут. Бу сорауны безнең хезмәткәрләргә дә бирик әле. Телевизор карага яратучыларны да, яратмаучыларны да яңа ел зәңгәр экраннар каршына җыян. Без барыбыз да яңа ел кәефен бүләк итүче фильмнар карыйбыз. Ә сез нинди фильмнан башка яңа елны күз алдына китерә алмыйсыз? Мин әлеге сорауны хезмәттәшләремә бирдем. Ә сез исән исегезгә төшереп, күңелегездә барлап куегыз. Мин яңа елны «Ирония судьбы» яки «С легким паром» фильмынан башка күз алдына китерә алмыйм. Я сейчас в Ленинграде. Ой, какой кошмар. Миңа алгымын атмосферасы белән ошый бугай беренче чиратта. Сюжеты да кызык әлбәттә. Әмма нигәдер минем балачакны искә төшерә. Менә аның урамнарын карыйм мин Мәскәүнең. Менә кар ява, ничектер менә базар. Андагы кичкенә вагай берләр, ул миңа ничектер үзенең балачакны искә төшергәнгә шуңа күрә дә якын бугай. Аннан соң теге ел саен күрсәтелгәч тә ул бәлки балачакны искә төшерә торгандыр инде. Аннан соң миңа бик ошаган нәрсә ул фильмда, анда бик матур шигырьләр һәм бик матур җырлар. И я познаю мудрость и печаль, свой тайный смысл доверят мне предметы. Природа, прислонясь к моим плечам, объявит свои детские секреты. Һәр вакыт ел сайын кичкенә чагында без 1 январь көнне, 1 гыйнвар көнне девчата киносын карыйдык. Вася, а ну держи. Так вот, с такими я не танцую. Менә мин ул киноны карамасам, яңа ел бәйрәмнәрендә тынычлана алмыйм. Ошондый матур, шундый кышкы көннәр, шундый йомшак карга ятып, анда ауныйсылар килә торган вакыт, менә берсе көнне шушы кинодан башка үземне күз алдыма китерә алмыйм. Иң кызыгы ул менә теге героиняның егетләрне теге менә булай итеп бармак белән генә чакыру, аннары менә шундый зур батон тотып, матур итеп, ул Тосиның шундый карлыган вареньесы белән бутерброд ашау, менә шул моментлар истән чыкмый.
тут делаешь? Чай пью? Менімше, ол Бриджит Джонс күндәлігідір. Сіздің енді мұны қорағаныңыз бардыр, бұл шындай романтик рухтағы трилогия. Мен не үшін қорым, çünkü мұнда Рождество алдындағы болған оқиғалар суретләнә. Һәм иң мөһиме ул күндәлек. Әлеге күндәлеккә төп героиня үзенең бөтен максатларын яза. Мәсәлән, киләсе елга мин азрак кахвә эчермен дип яза, ябыгып китермен дип, һәм кияүгә чыгырмын дип яза. Мин дә инде үзенең максатларымны искә төшерәм дә уйлыйм, аһа, бу елны шуны эшләдем, а бусын эшләмәгән микән дип киләсе елга да планнар корам. Яңа елны мин Иван Васильевич меняет профессию дигән фильмның күз алдына китерә алмыйм. Дорогая царица, очень рад. Очень рад познакомиться. Очень рад. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь. Очень приятно, царь. Очень приятно. Здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь. Очень приятно. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Очень... Ул минем өчен менә шушы яңа елның төп фильмы дип уйлыйм мин аны. Монда инде Куравлев уйный торган писарны да уйный анда, аннары мошенник булып та уйный менә шунда. Ул сикерә крышадан, моның артыннан күп иттереп гаскәрләр чабып киләләр. Айта, "Стойте!" ди, менә шул вакытта сикергән була да, итекләр бөтен сикерә, ә бу торып кала. Менә шул иң кызык моменты минем өчен. Иң беренче чиратта инде ул безнең Нурания апа Җәмәли төшергән фильмнар, татар фильмнары. Аннан соң инде яңа ел төнендә без концерт карыйбыз, яңа елга багышланган, безнең темп төшергән. Шуннан соң инде Шурик маҗаралары. Здравствуйте, Зой. Дайте, пожалуйста, ключ. У тебя же сегодня экзамен. Угу. Еще целых 3 часа. Мы пока с подружкой позанимаемся. Беләсезме, үземнең дә тормышым Шуриклык кебек, шуңа күрә мин Шурикның Лидочка белән имтихан биргән моментын аеруча яратам. Алар белән бергә көләм, алар белән бергә экзамен биргән вакытларны искә төшерәм. Бу фильмнарны төшергәнгә инде күпме вакыт узган, ә алар һаман хит булып кала. Хәтта яшь буын да яңа елналардан башка уздырмый. Сез дә карагыз, якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Кышкы урманның үзенең яме бар. Иртәләрен уянасың да ул шундый гаҗәеп матур, гүзәл, үзеңне әкияттә кебек хис итәсең. Урман гомумән ул тылсымга һәм гүзәллеккә бик бай. Тик без кышкы урманга барып кайтыйк. Әгәр яңа гасыр телеканалының үткән тарихына күз салсак, хайран калабыз. Татарстан яңа гасыр тапшырулары 2002 елның гыйнварында башлана. 2002 елның 26 августында тулы кешенә эшли. 20 ел яңа гасыр телеканалы эфирда. Аның бай тарихы игътибарга лаек. 20 ел яңа гасыр каналы эфирда.
20 ел біз Татарстан тормышындағы барлық вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2002 елның 27 декабрендә Казан зооботаника бакчасының фәнни агарту эшчәнлеге Мәскәүдә узган халыкара семинарда иң зур балл җыйды. Әлеге семинар зоопарк һәм аквариумнарның Евро-Азия төбәк ассоциациясе тарафыннан оештырылган иде. Bir yıldan соң Түбән Кама нефт эшкәртү заводына Россия һәм БДБ илләренең 2003 елгы иң яхшы нефт эшкәртү заводы дигән исем бирелде. 2009 елның шушы көннәрендә Татарстан башкаласында Южный автовокзалы ачылды. Bir елдан Казанда эшләнгән Ми-38 вертолетының икенче сыналыш өлгесе Мәскәүгә беренче ерак очышын башкарды. 2021 елның декабрь азагында Казанның Зенит волейбол клубы 10-нчы мәртәбә Россия кубогын отты. Акша кеше турында уйла. Күп акша аласың килү турында уйлама. Бүген бездә кунакта финанс белгеч Ләйсән Халикова. Ләйсән, саумысыз, хош килдегез. Хәерле көннәр. Кайнар сәламлебез сезне. Сез килешәсезме шушындый термин белән? Әйе. Акша кеше хакында уйла, күп акша алу теләгендә түгел. Әлбәттә, менә бу инде команда экономия турында сөйләшәбез бит. Экономия, оптимизация дип инде. Ушына да кирәкле әйбер, чөнки без менә бу яңа еллар алдыннан аеруча кешеләр акчаларын бик күп туздыралар дип әйтик. Аның шомасын да белмәйләр инде. Хәтта әҗәткә дә керүчләр бар. Һәм инде менә шул әҗәткә кірмес үшін, ақшаларыңызны элементеп бітірмес үшін, біз енді шо экономияға барда керек ейсі оптимизацияға. Не үшін оптимизация деп әйтәбіз енді? Менә шо оптимизация белән экономия турында әйтеп кетсек, біздің экономия деп карыйбыз екен, бу нәрсәне аңлата. Біз менә бу ияләшелгән товарларны әзрәк күләмдә алу дигәнне аңлата бит инде. Оптимизация дип карыйбыз икән, без инде шул күләмдә шул товарларны алабыз, ләкин әзрәк акчага. Менә шуның менә аермасын чамаласак, без инде экономия турында сүз кузатмаслык та була дип әйтәсез. Чамаласак дигән сүз, ул инде акча тотуга бик әйбәт кагыладыр. Чөнки шама белән генә тотсаң, шама белән генә эшләсәң, уйлап кына шамалап эш йөртсәң, әлбәттә янчык ягы яхшы сакланады. Әйе, әлбәттә. Хәзер менә яңа елга бик күп бүләкләр җыябыз бит инде менә. Яңа елда ничек акчаны туздырып бетермәскә икән? Одан иң беренче чиратта мин киңәштәм исемлек төзергә. Без бит инде өстәл ясыйбыз бит инде. Өстәл матурлап ясарга тырышабыз, кунаклар килүгә. Бүләкләр алырга тырышабыз. Менә иң алдан без инде шу исемлекне төзибез икән. Безне шуяк менә бу оптимизациягә китәргә мөмкин дип әйтәс килә. Һәм шуяк икенче чарасы бар әленың. Икенче юлы бар. Mesela siz konaklар дуслар җыярга уйладыгыз ди. Менә бу бүтән исемлекне, бүтән бу чыгымнарны бер кеше өстенә төшмәсен өчен без шул дуслар белән сөйләшә алабыз. Әйтик, менә син чәй эчәргә ибрам, менә син беш пешереп килә әйтик, менә салатларны син аласың дип. Ул очракта шуяк менә бу чыгымнарны сезнең киметергә мөмкин. Бүләк алганда әйтик, аның өчен алдан бүләкне алып тормам инде, ул дип сөйләшеп була. Әлбәт, алайда бу, яисә мәсәлән, синдер суммада шикләргә мөмкин. Менә 1000-нән дә әйтик, зурак бүләк алмыйбыз бер-беребезгә дип. Яисә әле иң яхшысы, сез менә дусларыгыздан, туганнарыгыздан исемлек, мәсәлән, хәзер әйтәбез бит инде матур модный терминде виш-лист дип әйтәбез инде. Без алдан виш-лист дип әйтәбез инде. Сезнең теләкләрегезне язып барасыз да, шул исемлегегезне туганнарыгызга җибәрәсез, һәм инде һәр кеше үз янчыгына карап инде бүләк сайлый ала. Менә шуның белән дә үзегезнең чыгымнарыгызны киметергә була дип әйтик инде. Бу да бүтән әйберне шамалап, алдан хәстәрен күреп эшләп дигән. Алдан алырга кирәк. Һәм инде менә безнең мөмкинлекләр бик күп инде. Маркетплейсларда алырга була. Алдан яңа җитәр, мәсәлән, бер атна алдан кала түгел, 2-3 алдан алырга мөмкин. Ул вакытта инде сезнең акчаларыгыз да инде күбрәк экономияләр, Менә хәзер акчаны саклыйм дип үзебезне бик шикләми инде. Миңа биреп торыгыз, мин саклармын. Менә кэшбэк дигән төшенчә хәзер бит инде киң таралган. Ул сатып алучылар өчен нидер үзенә җәлеп итүче бер ялган кеше генәме, яки чынлап та файдалы әйбер дип уйлыйсың? Ул кэшбэк минемчә яхшы әйбер, әгәр дә аны дөрес итеп куллана белсәгез. Кэшбэк гомумән Америка якларында дип әйтсәк, әйтик инде, әле күптән инде кулланыла, 30 еллар дип әйтик инде. Безгә әле ул төшенчә яңа килеп керә. Банклар аның белән куллана, кибетләр, менә шулай зур кибетләр шулай аның белән бик
лояльлеген арттыра дип әйтеген менә бу клиентларны күбрәк тартырга тырыша. Менә бу кэшбэк ничек тәрҗемә ителәчәк? Кэш дигән инде ул акча, бэк дигән ул кире кайтару дигән сүз. Менә шул акчаны кире кайтару дигән. Бу монда менә безнең бонуслар бит инде бирелә безнең һәрбер кибетләрдә. Алардан аермалы буларак бу кэшбэк сезнең акчалата кайта. Ягъни менә бу кайткан акчаларыгызны сез башка кибеттә дә куллана аласыз дигән сүз. Әйтик, менә сез бер кибеткә бардыгыз, 1000 туздырдыгыз, анда 10% кэшбэк икән. 100 сум сезнең акчалата үзегезнең банк картасына. Банк картасына кайта. Бит бар менә 1-2% менә кайбер банклар шуның белән җәлбитә. Әйтик, менә безнең карта белән кулланасыз икән, һәрбер түләвегездән сезнең 1% акча кайта дип. Безнең чыгымнарыбыз бит чынлап та бик зур. У кварплата дип әйтик, у телефонда. Шуңа күрә аны саный башласаң, чынлап та шу карта белән түләсең икән, чынлап та кэшбэк яхшы кайтырга мөмкин. Шуңа күрә менә бу кэшбэклар ул бик яхшы дип мин уйлыйм. Һәм әле үзегез дә сизмәстән бу акча җыелып, сез бүлектә дә менә бүлектә алырга мөмкин су акчага. Һәм менә ул ничектер менә бушка килгән акчасымы бит ул. Менә уйсыз. Юк, инде бушка килгән булмый ул. Бушка килгән булмый, әлбәттә бик рәхәт акча дип әйтик инде. Ул акчаны сезгә кире кайтармаска мөмкиннәр. Кайтаргач рәхәт. Шуңа күрә әгәр дә андыйдыр лояльлек, индер кэшбэк бонуслар бирә икән кибет, минемчә аның белән кулланырга кирәк. Елга менә түгел шундый якынча план кору дөресме финанс яктан, яки син шулай план корганда үзеңне ниндидер киртәләр эченә кертеп шикләп куясыңмы? Минемчә, алдан план корырга кирәк. Менә бу яңа бәйрәмнәрендә инде минем үземдә традиция бар. Үземнең еллык планнарымны корам. Әлбәттә, еллык кына булырга тиеш, айлык булырга мөмкин. Сез аны шулай бүлгәргә мөмкин. Ай сайын мәсәлән, корректировка кертергә дип әйтик инде. Яисә сезнең менә акча күбрәк эше башлагансыз икән, бу планнарыгыз инде сезгә вакыт сыман тоелса, сез ул планнарыгызны тагын да карыгыз. Яисә киресенчә, мәсәлән, чыгымнарыгыз күбәя икән, ул планнарыгызны бераз кире карап була дип әйтик инде. Финансирование ясыйсыз. Шулай дип әйтик. Сезнең өчен ләйсән акча нәрсәсе ул? Менә тормышта. Акча минемчә менә ул теге ул энергия тәрендә, шулай бит. Акчасыз да яшәп булырсыман, ләкин акчасыз безнең хәзерге тормышта, менә бу үзебезнең тормышта ничектер яшәп тә алмый. Акчасыз да килә, матур киенсез дә килә. Кешеләр янында да шулай ук мәсәлән, начар итеп күренәс килмәйме, яхшы итеп киләләр бик күп инде бүгенге дөньяда. Бик яхшы, ләкин менә бу акчада төртелеп калмаска кирәк. Менә бу акча белән акча эшлим дип, кешелекле менә бу кешелек сыйфатларын югалтмаска кирәк. Менә бу кай вакыт мәсәлән үзендә була, мәсәлән, бушка да кемгәдер эшлисең, шулай бит инде андый усугларда булгалый. Ул бит гел акча гына артыннан куа башлыйсың икән, менә бу синең русча әйткәндә удача дип әйтик, менә бу акча удачасы бар китә, кире якка китә. Шуңа күрә аны менә төртелмәскә кирәк акча дип кенә. Акча әлбәттә яхшы, акча кырылмасын. Акча яхшы, ләкин аның артыннан гына куып, менә бу кешелек дөньясын гомумән үзебезнең күңелебез турында булса кирәк иде. Рәхмәт, яңа елда да сезнең белән күрешеп, акча турында һәм аны ничек тоту турында сөйләшербез. Киләсе очрашуларга кадәр. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Рәхмәт, сезне дә шат. Студиябезгә нур өстәп мәртәбәле, сөйкемле кунагыбыз килеп җитте. Россиянең ат казанган, Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай премиясе лауреаты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Дания Нуруллина. Дания ханым, саумысыз? Исәннәрмесез, хәерле иртәләр. Күптән күрешкән юк, эштә дә күрешеп өлгермибез. Шуны да. Һәр вакыт хәрәкәттә, төгендә шабас, моны хисез күстә. Сәлам дип кенә китәбез, вакытым юк алмаска. Гафу ит, пожалуйста. Тегендә барасым бар, монда барасым бар. Ничек өлгерәсез бит инде? Аллага шөкер, менә әле шушы яшемә җитеп, бик шундый актив эшләр чакырып торалар, Аллага шөкер, мине онытмыйлар, шуңа сөенеп торам. Кая чакырсалар да шунда барам инде. Эш булганда рәхәт күңелле инде. Амин, амин. Яңа ел төнендә Алла бирсә, Хәситә дигән безне мюзикл көтәчәк. Сезне дә күрәбез дип әнәбез. Нинди образ персонаж башкардыгыз? Сезнең ролегез турында сөйләшергә. Минем ролем бик матур. Мин Дәвәни ролен башкарам. Минем ахирәт достым Буа театрында артистка булып эшләгән, хәзер инде ул пенсиядә, Әминә ханым. Аңа
бик зур рәхмәт. Шул кадәр без матур иттереп, дус булып, бергә төштек. Гомумән, тамаша бик күңелле булырга тора. Чөнки андагы вакыйгалар бик кызык. Менә берәр үзәк вакыйганы гына әйтмәссез микән? Нәрсәгә корылган кино? Ул хәситә, беләсезме, менә шундый борынгы күкрәкчән, кызларның бизәне бер бай ташлар, инде шундый матур. Менә шул хәситәне урларга уйлыйлар. Анда ярар инде, аны сөйләп тормыйм. Шулай да фильмда нинди рухи кыйммәтләр, гореф-гадәтләр саклана? Саклана, бик матур. Безнең менә гаилә. Мин Дәвәни, минем кызым һәм киявем Минихановлар гаиләсе. Аларның кызы, минем оныгым Гибадуллина Гөлнара, шуның кызы, бик талантлы кыз. Шулай итеп без менә гаилә булып, Бирюли поселогында бик матур коттеджда төштек. Гаҗәеп. Аның матурлыгы, аның ишегаллары үзе әкият иде. Анда корырга да кирәкми, декорация да эшләргә кирәкми. Ә хуҗалары тагын да әйбәт кешеләр иде. Ачык күңелле, киң күңелле кешеләр. Артистларны шул кадәр ярата торган, хөрмәт итә торган кешеләр булып чыктылар. Алар безне шундый киң клаш белән кабул иттеләр. Без ничә көн менә атналар буе аларда яттык. Төшәбез дә кайтып китәбез, тагын киләбез. Безгә аш-су әзерләп тордылар алар. Шулай иттереп, бер 30лап кеше булгандыр ул коттеджда. Андагы төшерү группасы гаҗәеп талантлы егетләр. Шул кадәр менә инде диккатлылар, менә кешегә карата шул кадәр безгә артистларга мөлаем булдылар, җылы күңелле булдылар. Алар менә бер кичкенә генә бер эпизодны да менә 50 тапкыр төшерәләр. Димәк, сез һәр яклап канәгать калдыгыз. Ул төшерүчеләр, сценарий, рольләр, катнашучылар барысыннан да канәгать булдык. Ә менә үзегез карыйсызмы үзегезнең эшләрне? Ничек карыйсыз сез менә? Чөнки без сезне бик тәнкыйтьләргә дә яратучан һәм дөрес тәнкыйтьче итеп кабул итәбез. Манзарада да бу көнне булайрак дөрес эшләмәдең, монсын булайрак эшләсәң әйбәтрәк, монсын булайрак эшләсәң яхшырак. Матур киен. Үзегезгә карата сез ничек? Гаҗәеп матур, бик матурсыз, бик матур киенәсез. Үзегезгә карата, бик зур рәхмәт безгә. Үзегезгә карата, менә мин беләм, сез үзегезгә карата да бик таләпчән. Спектакль тәмамлангач, шулай инде. Уйланасыз. Менә хәзер төшерү мәсьәләсендә мин егетләргә әйтәм, егетләргә әйтәм, минем ролем Дәвәни. Бер кичкенә генә тәрәзәгә карау инде, анда шундый төшерү була. Аннан соң күзне төшерергә кушалар. Менә монда карагыз. Мәйдәм миңа хәзер күрсәтегез, ничек мин эшләдем. Хәзер күрсәтәк, юк мәйдәм, дөрес түгел. Монда мәйдәм бик профиль күренә, күп мәйдәм, мине яңадан төшерегез. Ну, Даньяпа, вы же хорошие, все, шулай әйтәләр. Юк мәйдәм, миңа килешми. Минем үземнең җитешмәгән якларымны беләм мәйдәм. Күрсәтмәгез булай. Хәзер менә тагын мәйдәм төшерегез әле, шулай иттереп. Хәзер уйнап күрсәтәм. Шуннан соң күзне төшерергә кушалар бит инде. Шулай гына карыйм. Во, здорово, здорово диләр инде. Менә күрәсезме әйтәм. Шулай иттереп без алар менә бер-беребезнең фикерләребез туры килеп тора иде. Мин инде өйрәтмим аларны ничек төшерергә. Ләкин карагач бит күрәсең, ой, мәйтәм, егетләр менә әзгенә булайрак күрсәтегез әле мине дип, шулай әйткәлим инде. Димәк, һәрбер күз карашына хәтлек җентекләп төшенеп эшләгәнсез. Ләкин ролемне бик яратып эшләдем. Гомумән, менә төшерү группасы бик матур булды, әйбәтләр, шул кадәр талантлы җегетләр булды. Менә мин басына да бик зур рәхмәтлемен. Нәрсә әйтәсең инде? Яшьләр арасында үзең дә яшәреп китәсең. Ничектер яшисе килеп китә. Тагын да яңа эшләр эшлисе килеп китә. Менә шулай итеп. Безгә инде зарыгып көтәргә генә кала. Алла бирсә, Алла бирсә. Менә шундый тәҗрибәләр сезгә тормыш юлында сезне үзегезне рухи яктан ничектер үзгәртәме? Төрле яклап тәҗрибә туплыйсыз фильмда да. Шулай инде нидер дәрт биреп тора. Аннан соң мин бик урысча әйтмешли наблюдательный кеше. Мин каяга гына барсам да, башта мин
әгәр мәҗлестә утырабыз икән, мин ашауны карамыйм. Башта бөтенесен күзәтеп чыгам. Кем ничек киенгән, кем ничек ашап утыралар. Мәйтәм, нишләп ашарга килделәр микән инде булар? Аш килгәннәр микән инде булар? Мин мәсәлән андыйга килмим. Киләсең икән, мин инде өеңдә ашап киләсең. Ул бит инде матур гына иттереп, шулай нәзакәтле итеп кенә ашап утырсаң, ул бит тагын да матур инде. Менә шулай күзәтүчән инде мин шундый. Сезнең заман мәктәбе инде. Табигатьтән килгәндер. Ләкин үземә кирәклесен мин үземә төпләп барам, җыеп барам. Аха, мәйтәм, менә булай кирәк икән. Бындай җирдә менә булай киергә кирәк икән киемне. Мин һәр вакытта киемне дә карыйм кешеләрдә. Мәйтәм, менә миңа да шулай эшләргә кирәк әле, шушы киемне карарга кирәк әле дип. Актер һөнәренең нигезе инде ул күзәтүчән. Әйе, мин театрда да рольдә мин бик сайлаучан. Теләсәң инде кимим, анда да сайлыйм. Юк, мәйтәм, бу миңа туры килми. Әгәр тегәләр икән, мәйтәм, менә бу җире дөрес тегелмәгән, зинһар өчен мәйтәм, менә моны рәтләп бирегез әле. Яки өйгә кайтам да үзем тегеп куям. Һәр нәрсәгә үз фикерегез, үз карашыгыз бар. Кешене гаепләмим. Алам да, өйгә кайтам да, машинам бар, тегәм дә куям. Чөнки сезнең үз зәвыгыгыз бар. Яңа елга сездән теләк. Мин шушы авыр елларда, авыр обстановкада, әйтмешли, урысча әйтмешли, бөтен кешегә сабырлык телим, исәнлек, саулыклар телим. Инде Ходаем бу афәтләр тукталсын иде. Барыбыз да элеккечә күңелле иттереп, тату гаиләләр булып, балаларыбызны матур иттереп, ничектер тынычлыкта үстерергә насыйп булсын һәр бер гаиләгә. Менә озын гомерле, бәхетле гомерләр теләп калам. Амин. Актриса буларак сорауда бирәс килә, чөнки безнең кино турында сөйләштек. Әле үзегез теләгән, үзегез хыялланган роль уйналдымы? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез әлбәттә ТНВ телеканалының социаль челтәрендә таба аласыз. Ә без кунагыбыз Россиянең атказанган Татарстан халык артисты Тукай премиясе лауреаты Камал театр актрисы Дания Нурлы белән саубулашабыз. Дания ханым, кунакка килгән өчен рәхмәт ясыйм. Чакыругыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Яңа ел кәефләре телибез сезгә. Амин, сезгә дә шулай ук. Рәхәтләнеп бер фотога чыгып кайтыйк. Яңа ел хисен булдыру өчен әллә ни күп кирәк түгел. Моның өчен карабай ясарган, шыршы бизәргән, көненә ким дигәндә 5 мандарин ашарган һәм әлбәттә фотога төшәргә кирәк. Ә моның өчен Казанда мөмкинлекләр бик күп. Бүген иң матур яңа ел фотолокацияләрен барларбыз. Бүгеннәрдә әлбәттә иң популяр урын ул Баумунрама. Аның бизәлеше бер кемне дә битараф калдырмый. Истә калырлык яңа ел кадрлар ясау өчен эшкәрәк узыйк. Ретро стильдәге яңа ел фотолар ясасыгыз килсә, бирегә рәхмәт итегез. Монда кызыл Жигули, кызыл шорлар, бүләкләр белән бизәлгән шыршы, агачлар, булар барысы да яңа ел атмосферасын тудыра. Яңа ел атмосферасын тою мөмкинлеге биргән тагын бер урын Кави Нәҗми урамында урнашкан. Фото өчен эскәмия, мендәрләр, йомшак юллар да бар. Яңа елның иң матур уңайлы локацияләре мөгаен Казанның Николай Столбов урамындадыр. Монда адым сайын фотога төшергә мөмкин. Һәр оешма яңа ел атмосферасын булдыру өчен яхшы тырышкан.
Казан Кремльдә яңа ел алдыннан матур бәйрәм локациясына әйләнә. Быел монда 17 метрлы шыршында бизәп куйганнар. Янып торган ай, йолдызлар, сихри бер әкияти дөньяга эләккәндәй буласың. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова сезнең белән сау буллашабыз. Матур да, жылы да, мул да, тыныч та булсын һәр көнегез. Яңа ел төне тылсымлы мөгъҗизага әверелеп, җир йөзендә яшәүче һәрбер кеше күптәннән өметләнеп көткән бүләген алу бәхетенә ирешсен. Амин. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Без тамашачылар белән димәк яңа елда гына күрüşәбез.